Үзенең хак сүзләрен булган Коръан аятларын күңел төрләребездән үткәрдек. Шу Коръан аятлары шифа булып, җаннарыбызга тынычлык урнаштырып, барлыкка килгән аҗыр савапларын багышлыйбыз. Әүвәл сөйкле Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва саллям рух шәрифенә, әһле бәйте, сахаба kiramларына да, ватан сугышларында, чит илләрдә ятып калган кардәшләребез, сүзләребездә хаклары булган бездән дуа көтүче туганнарыбыз һәм дә менә атап Фәрит, Фәргат улы Фәрит, Марат кызы Алия, Радамир улы Арсен, Ариф улы Илгар, һәм дә Вадим, башка дин кардәшләрем бу дөньядан иман белән үткән барлык туганнарның рухларын шат кылсаң иде, кимчелек хаталар булса гафу итеп, каберләрен кием якты итеп, туфракларын йомшак кылып, җәһәннәмләреннән саклап, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям шәфәатенә лаек булып, сират күпереннән яшен сүзләре белән үткәреп, җәннәтләргә кертеп вәгъдә иткән Кәүсәр чишмәләрен татырга насыйп итсәң иде. Алар разый булып, шатланып, сөенеп, әле дуа кылып торучы дин кардәшләрнең гаиләләрендә иминлек булып, бөтен туган тумачалары, күрше күләмнәре бергә эшләгән, укыган, аралашкан иптәшләре белән иминлектә булып, бәла казалардан, өметләрдән, авырлыклардан, вәсвәсә, шайтан җиннәрдән, авырулардан, юл фаҗигаларыннан, кайгы-сәретләрдән саклап, җаннарына тынычлык, тәннәренә сихәт, булган малларына бәрәкәт биреп, барлык изге теләкләрен, дуаларын кабул итеп алсаң иде. Пусть Всевышний Аллах примет все ваши пожелания, с какими пришли в этот мәжлис, и пусть обрадует ваши души всех, которые ушли в иной мир. Если были земные прегрешения, пусть простит свои милости. И вам жить благополучие, чтобы в семье было согласие, чтобы дружбы жили со всеми родными соседями, с кем общаетесь, работаете, учитесь, чтобы ангелы-хранители оберегали вас от бед, от всех несчастий, от неверующих людей, козни шайтана, простил ваши прегрешения и приумножил ваше благосостояние. Пусть сбудутся все ваши благие намерения. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك.